MTV. Сәңмісіз, саумысыз. Экранlar qorshunda bizni Qobat Otnanның muzikal liderlari jiydi. Qarovchilar orasida malaylar, qizlar, obu-yopalar, әти-әнилер, әби-бабайлар да бардыр. Дәвәни, дәвәтиләр, якынрак килегез, бүген сезнең турында сөйләшәбез. Октябрь азагында әби-бабайлар көне билгеләп үтелә. Кайсы җырчы әбисеннән качып клубка чыккан. Кем фатирын батырып әбисен ярдәмгә чакырган. Бу музыкаль каймактив парады. Сезнең белән мин Назлы Гайсингатова. Старт! Рөстәм дә Ләйлә дә җәйләрне әби-бабайларында уздырган. Элек бит җыелышып печән ташу, җиләккә йөрү иде. Рөстәм белән Ләйләгә дә бу эшләр җитәрлек эләгә. Рөстәмнәр 3 малай белән алдан киемнәрне әзерләп куялар. Бөтенесе йоклап беткәч, качап сагына клубка чыгып китәләр. Иртәнге 5ләрдә кайталар, инде 6да бабайлары керә дә торыгыз, салкын вакытта печәнгә диеп уята торган була. Sırasalar minen yollarına alır, var mı senin aşık bir yarın? Elle koydum seni soylar idim, eytir idim ol bitsin canım. Mehbette parlı kanadımsın, Tengrim seni sevip bilgenedir. Her seğetim senin işini yanıma kıyam gel. Oylamış atırgan minutum yok, anlat almayım canım haletim. Yaratırga barı bulduralam, eminim yok başka seletim. Mehbette parlı kanadımsın, Tengrim seni sevip bilgenedir. Suluşunda yeşim her seğetim senin işini yanıma kıyam gel. Mehbette parlı kanadımsın, Tengrim seni sevip bilgenedir. Her seğetim senin işini yanıma kıyam gel. Yollarıma nurlar düşedin de, kuşak jeyip çıktın karşıma. Yaşın bugün siyu nazlarında, rahmetlimin sina barsına. Mehbette parlı kanadımsın, Tengrim seni sevip bilgenedir. Suluşunda yeşim her seğetim senin işini yanıma kıyam gel. Mehbette parlı kanadımsın, Tengrim seni sevip bilgenedir.
Әбринең бөтен балачагы әбисе белән узган. Кыска гына буйлы, метр ярым тимәсе боевой әби була. 93 яшендә бәрәңге утыртып, казып, шүпләп йөргән кеше ул. Тик иң кызыгы һәм шаккатырганы шунда, аның ике як кулы да икешәр җирдән икешәр тапкыр сынган. Берсендә әбине җәй көне югалтканнар. Әбринең 5-7 сыйныфлар тирәсендә укыган вакыты. Бөтен җир ачык, ишекләр бикләнмәгән. Эсли торгач әбине тапканнар. Лапастагы базга егылып төшеп, берәр сәгать тирәсе яткан. Тавыгы шунда төшеп киткән, шуны алам дип диеп, әби үзе дә төшеп киткән икән. Бу вакыйгадан соң космонавт Әминә дигән кушаматны әбигә тагаларда куялар. Ну, йөрмә артымнан. Яратасыңмы? Яратам. Хәзерге дөньяда мәхәббәт мөһим түгел. Мөһим. Бу җырыма куштым шишмә моңын. Бу җырыма куштым таң нурын. Мәхәббәтне куштым аз булса да, сагынуның куштым сабырын. Бу җырыма куштым җилләр шавын, куштым азрак яшен шаткысын. Сөю ләззәтеннән шак-шак кына, сөю газабының яртысын. Яртысын мин сиңа калдырамын. Бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Син дә бәлки шул чак тоярсыңдыр, ялгыз янып, ялгыз сөенеп. Кермә күңелемә, мин бикләндем, уртак бүлдем янып көюне. Яртысын мин сиңа калдырамын. Бәлки мине бер чак аңларсың. Минекедәй җаның сызлаганда, син дә бер көярсең, янарсың. Алло, милый, ну чё ты где? Эй! Орталайга бүлдем, сиңа бирәм янган утларымның яртысын. Күңелеңдә маяк итеп сакла, минем сөюемнең яктысын. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırmın tик үтенәм шуны, күңелемә бүтән үрелмә. Мин түзәрмен, түземлеләр түзә, янып кабат көлдән терелә. Anlatırmın tик үтенәм шуны,
butan urelime Anlatırman tigutenen Kungelime butan urelime Татар җыры фестиваленең тугры тамашачылары өчен көтелгән яңалык. Быел грандиоз тамаша 22 декабрь көне узачак. Пирамида концертлар залында эстраданың иң танылган җырчылары популяр дуэтлары чыгыш ясаячак. 19 тапкыр уздырылучы җыр бәйрәменә сезне дә көтеп калабыз. Ә әлегә музыкаль каймакны дәвам итәбез. Ağırlıkta yalnız kaladırdın da Gidip bardın minnen şitlerge Mina yerden kirek bulgan şakta Nige kirek idi giderge Yüreğimne bölüp sinigege Almıştırdan mine başkaga Maturlar bir küp bulsa da ağlar Seni yaratkanı taşlama Мәзәк хәлләр дисәң, Айгөлдән сора инде. Берсендә 7-8 яшьлек Айгөл Рәхимова бәрәңге пешерергә була. Әйбәтләп бәрәңгеләрне алып килеп, раковинага сала, кранны ача, су юк, бетергәннәр. Шулай итеп Айгөл бу идеяны калдыра да, янәшәдә генә торган әбиләренә кунакка китә. Көтмәгәндә төнлә өйдә су бирәләр. Айгөлләрнең өйләрен су баса. Бәрәңгеләр дә, китаплар да, табаклар да яза. Айгөл. Yıldızlar kırlaşır tünerde Yolunda ot bulup yanar mı? Dilegen kadirli yaşarga Min islep davalar tabır mı? Aşığım yollarga çıkkanda Karşıda kirteler bulmasın Bulayda yaşayıp sıçmakta Nitile Çıkkanda karşıda kirteler bulmasın Kolayda yaşayıp sıçmakta Nitile dağlar kılasın Sağışlar tiz basa sığılsın Bir gelip şitleşip uzarız Yalgışıp abınıp yığılsam Buluşup kullarını Çıkkanda karşıda kirteler bulmasın Kolayda yaşayıp sıçmakta Nitile dırkalar kılasın Aşığım yollarga çıkkanda karşıda kirteler bulmasın Kolayda yaşayıp sıçmakta Nitile dırkalar kılasın Музыкаль каймакта Ленар Белый сандугачлы туган ягым җырын җырлый. Туган як дигәч, Ленарның күз алдына әби бабайсы килеп баса. Берсендә Ленар Белый әбисе белән шаяртып алырга уйлый. Күрше авылга киткән бабасына шалтыратып, юк кына сәбәп табып,
үйгә чакыртып кайтаралар. Бабай кайткач, без сиңа шалтыратмадык, буталасың дип, шар күзләр белән карап торалар. Бабай зиһенле була, шундук барысын да аңлап ала һәм шулай ук шаяртырга була. Ләкин бу инде башка тарих. Әлегә Линар Белыйның үзен тыңлап үтик. Yazın dalı ereməgə Akqışlar qaydır indi Tuğan yağım güldə oylab Sağınam şulay sine Sandık aşlı, bıl-bıl qışlı Bu benim tuğan ilim Hoşçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan cirim Sandık aşlı, bıl-bıl qışlı Bu benim tuğan ilim Hoşçar kanatlar biruşe Sen benim tuğan cirim Şitlerde Күпме йөрсәм дә Туган якка юк диңенә Үз илен, үз туган ягын Сагынмый икән кемнән Сандук ашлы, был-был кышлы Бу минем туган илем Музыкаль койма хит парадының тагын президенты Гүлназ Сираева. Җырчы еш кына әби бабайларына кунакка йөргән. Энесе белән өй буенча йөгереп пранзаран китергәннәр. Берсендә артыгын кыланып ташлаганнар ахыры. Әбиләре күп бәгенә кисәтеп тә, әйтеп тә караган, тына алмаганнар. Шунда әбиләре көчле артиллерияны җигә. Өй тапочкалары белән балаларга бер-икене биреп ала. Балалар шундук шым булалар һәм сүзләрен тыңлый башлыйлар. Очраттым сине якты язларда Дирдең син мине сөю назларга Ярсу хисләрен ничек аңлатыйм Йөрәк сагышын ничек таратыйм Син сулар һава, син минем язмыш Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш Җәй уртасында суккандай кырау Бу хисләр минем иң авыр сынау Син сулар һава, син минем язмыш Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш Җәй уртасында суккандай кырау Бу хисләр минем иң авыр сынау Син янда чакта тыным кысыла Янда булмасаң сиңа ышанмам Акылым дәшә булды туктады Ә җаным исә синсез тора алмай Син сулар һава, син минем язмыш Иң татлы бәхет, иң ачы сагыш Җәй уртасында суккандай кырау Бу хисләр минем иң авыр сынау Хит-парад лидерлары, популяр артистлар исемлегендә һәр вакыт урын ала килгән җырчылар барысы да музыкаль каймак концертында. Иркә, Диләхан Булат Нигъмәтуллина, Илмира Сөләйманова, Рамил Галимҗанов, Илназ Ба, Алсу һәм Азат Фазыевлар, Артур Марат, Әлфинә Әсханова, Мөнир Рахмаев, Раяз Фасыйхов һәм башка бик күп танылган җырчылар. Музыкаль каймак 8 ноябрь, Филармония 297-43-77. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сөләйманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхвәтуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь, Дәүләт Кремль сарае.
Ikibizga bir yana o'tibız. Hitlar solyankasına rəhim itigiz. 30dan ortiq jırşı siz yaratgan jırlar. Irka Zufar Xayriddinov, Elfina Azg'amova, Hamduna Timirg'aliyeva, Ilsiya Badriddinova, Ilsa Rezida Sharafiyeva, Go'zal Ahmatova. 24-noyabr Unix 297 43 77. Konsertning general sponsori Zenit Bank gruppasida kiruvchi Divon Kredit aksionerlik banki. Чиратта Илнур Юламанов исемле башкаручы. Ул җырлый, сәясәтчеләр, артистларга пародияләр дә ясый икән. Бу уңышлары белән җырчы бабасына бурычлы. Нәкъ тә менә бабасының образы анда пародия ясау теләге уята. Ул һәр җәй пишән вакыты җиткәч, өйдәгеләрне эшкә дәшә торган була. Малай моны үзенә сеңдерә. Иртәдән бүлмәгә кереп, "Торыгыз, пишәнгә барасы бар" диеп, бабасы тавышы белән кычкырып, уятып йөри торган була. Yıldızdan da yaktı senin karışların. Nazlı jilday hislendire soluşların. Senin için canımı da min kızgan min. Senen başka yaşayalmayım. Senin için otta yanam. Senin için canlarımı soğuğa salam. Senin için jırlar jırlayım. Senin için kökten yıldızımı bağlam. Senin bilen gına turmuş dingizinde. Yüzsek idi ak kuşlarday ikimiz gına. Римма мин әби кызы идем ди. Римманың әбисе бер йорт ашагына тора. Шуңа күрә кыз еш кына анда кунып йөргән. Өстәвенә әле әбисенең колаклары да ишетмәгән. Римма клубка чыгып, соң гына төнге 2ләрдә генә кайтып йоклый торган була. Зирәк әби берсендә моны сизеп ала, төнлә шыпырт кына кирип барган кызны тота. Римма югалып калмый, әнигә әйтсәң, башка килмәячәкме дип куркыта. Әби нишләсен инде, сирне саклап кала, тик сүзен каты тота. Риммага башка соңга калып йөрмәскә боерык бирә. Aşkına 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 gele gele yanlarıma Tolpuna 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 ış yanlarıma Seyer bulsan gına şanlama kilsin yanıma Aşkına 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 gele gele yanlarıma Tolpuna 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 ış yanlarıma Seyer bulsan gına şanlama kilsin yanıma Koşan sönmez o seyirler Nazlara irkele bu gözler Mehabbet gülüler Aşkına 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 gele gele yanlarıma Tolpuna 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 ış yanlarıma Seyer bulsan gına şanlama kilsin yanıma Aşkına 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 gele gele yanlarıma Tolpuna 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 ış yanlarıma Seyer bulsan gına şanlama kilsin yanıma Зинира әби бабайлары янына еш кайтып йөрелмәде ди. Ә менә Ризатның балачагы әби бабайсы канаты астында узган.
Иде зур гына миш Ризатның әбисе шунда ипи пешерә торган була. Түгәрәк яңа гына миштән чыккан хуш исле ак ипиләрне мендәргә тезә. Өстенә сөлге каплый, бөтен өйгә ишек алларына икмәк исе тарала. Урамда уйнап йөрүче Ризат исне сизеп, әкрен генә ипи торган верандага керә. Ипинең каты китертеп төшкән җирен кимерә. Тиздән әбисе үзе Ризатны һәм дус малайларын чакыртып, ипигә өй каймагы, өстенә шикәр салып биргән. Ул майлы икмәк уйнаганда комга да төшеп киткәләгән. Ипине әвәли тәмле итеп ашыйдык дип сөйли Ризат. Әллә күзләр тиеп, üzüleme ümit, sabırlıkны каян табарыга. Яшен уты кебек, күңелләрне телеп, хыянәтең керде арага. Я ничекләр итеп, буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Әйтүгенә җиңел, онытырлык түгел, хыянәтең бит ул хыянәт. Күз алларым тыман, өйләре суык сыман, яшәвеменең тәме калмады. Гафулар итимә, аңлыйсылар килә, кыен ләкин сине Я ничекләр итеп, буласың ул әйтеп, түзигәле дисең, бергәләп. Татар җыры фестиваленең тугры тамашачылары өчен көтелгән яңалык. Быел грандиоз тамаша 22 декабрь көнне узачак. Пирамида концертлар залында эстраданың иң танылган җырчылары популяр дуэтлары чыгыш ясаячак. 19-нчы тапкыр уздырылучы җыр бәйрәменә сезне дә көтеп калабыз. Әлегә музыкаль каймакны дәвам итәбез. Шәхзат Рәзмәтов Омск шәһәреннән. Күпчелек җырчылар сыман җәй әби бабайсы янына авылга кайтып бергән. Алар егетне хезмәт сөючән итеп үстерә. Шәхзат хуҗалыкта булыша, бәрәңге казыша, печән җыеша, көтүгә чыккалый. Шулай җәмәгать. Шәһәрдә тудым дисәк тә, тамырларыбыз барбер авылларга килеп тоташа. Ә хәзер бу теманы читкә куеп, Шәхзатны тыңлап китик әле. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре,
Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Син ярым пар канатым, Худайым җибәргәне. Мәңге миңа карасыннар, күзләреңнең зәңгәре. Син ярым пар канатым, Худайым җибәргәне. Мәңге миңа карасыннар, күзләреңнең зәңгәре. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Күзләреңнең зәңгәре, нәкъ миңа дигәннәре. Карадым да гашык булдым, яратам дигәнгәдер. Азат Фазлыев әби бабайларын бик яратып искә ала. Һәр җәй әти-әнисе малайны әби бабайлары янына кунакка илткән икән. Алар чиратында Азатны сыйлап, иркәләп кунак иткәннәр. Тәмле кабартмалар, бакча утаулар, балыкка йөрүләр, җәй актив һәм маҗаралы уза. Иң истә калганы әбисе Азатка 10 сум акча бирә торган була. Ул заманда бу суммага шоколад та, чупа-чупс та, туңдырма да алып булган икән. Gel yalamayıp dursun diysen benim yüzler. Sina qarab dursun diysen benim gözler. İşitirge dilesen sen matur sözler. Yaratkına, yaratkına, yaratkına. Hallerini anlayayım diysen biraz gına. Küngeline tulsun diysen gelin aslına. Yüreklerde kalsın diysen gel yazgına. Yaratkına, yaratkına, yaratkına. Hallerini anlayayım diysen biraz gına. Küngeline tulsun diysen gelin aslına. Yüreklerde kalsın diysen gel yazgına. Yaratkına, yaratkına, yaratkına. Yaratkına, yaratkına, yaratkına. Музыкаль каймакның ишлегенә җиттек. Зәринә кичкенә чагын яхшы хәтерлим. Гел әбисе белән мунча кергәннәр. Һәр бала кебек Зәринә дә мунчаның эссесен сөймәгән. Киреләнеп, мунчадан чыгып чабарга торган. Әбисе, кызым, син шундый матур җырлыйсың бит. Әйдә, берне генә җырла да чыгабыз дип, гел алдалап калдырган. Шулай, тагын берне генә дип, 3 сәгать утырып чыкканнар. Күрәсең, бөтен бер репертуарымны шул 4-5 яшьлек вакытымда мунчада туплаганмын дип, хәзер көлә Зәринә. Arasında sen birden bir gül qaytasın kilesin ölümeliğe. Bugün tünde tan kışka kirdi. Sen özünden benim haldem
Икенче позицияга Иркә урнашкан. Җырчы октябрь башында зурлап сольный концертын уздырды. Көчле тавыш, энергетика, алкышлар, чәчәк бәйләмнәре. Җырчының концерты тагын бер фактор белән истә калачак. Иркә беренче мәртәбә уртанчы кызын сәхнәгә алып чыкты. Алар икәү икебезгә бер җырын җырладылар. Ә хәзер җырчыга кызыңны да җырлат әле дигән теләкләр яудыралар икән. Хит парадта Иркә әлегә бер үзе теләк дигән җырын башкара. Чиратта безнең Илсия Бәдретдинова. Илсия гаиләдә 3нче кыз булып туа. Аны малай булыр дип көткәннәр, шуңа үзенә "Эй, малай" дип эндәшә торган булганнар. Ә менә әбисе Зәйнәпне